Bismillah, elhamdülillah, vessalatu vesselam ala Resulillah. Ahlak derslerini devam etemiz. Bugün sizin bilen tamamlayız. Eti-eni haqın. Hem uzgan derslerde biz indi kuştuk eti-eninin ulgaygan vakitine. Çünkü dinimiz eti-enige ayırışa ihtibarını birirge kuşa talep ite bizden. Alar ulgaygan vakitte çünkü alar özlerinin ilik bulgan yaşlıkların yugaltalar, kişileri kite hem көп vakitte hatta alar bizni qarau tugul, öz-özlerinde qarau alarga meşakkat bula. Şoňa göre eti-enige ihtibarını alarga bulgan kişini arttırga kerek alar ulgaygan sayın. Şulay biz indi söyleştik sizin bilen 7-nji gasırda ulgaygan kişinin haleti bilen 21-nji gasırda bulgan kişinin haleti ayrıla. Şulay bitindi. Çünkü bugün Beyrakta şahar yerinde көп kişi öz fatırı bilen, öz kvartirası bilen yaşay, suwu kilgen, suğuna tugul, anın bugün rizığı da kerek bulsa, dastavkalar var. Şulay bit. 7-nji gasırda, 8-nji, 10-nji bırıngı zamanda, hatta 100 yıl ölük, hem bugün de qaysı bir avullarda şuluk hal bulurga mümkin, qaysı bir illerde su yok, ulgaygan meselen enige taharet alarga kerek, sunu şeyin koyarga, içerge kerek, yakın tirede kibit bulmasqa mümkin, şuay bitinde. Ilik meselen bir buhan kipini Lawashmanda аны алып кайту ул үзе бер мәшәкать булган. Шуңа күрә телисеңме, теләмисеңме, өстәвенә әле дәүләт пенсия бирмәгән, телисеңме, теләмисеңме, балаң сиңа кирәк. Һәм шуңа күрә әти-әнине ерак җибәрмәгәннәр, әти-әни янында булганнар. Һәм мәсәлән ир үзенең хатынын, баласын тәрбияләү, карау белән бер рәттән әти-әнисен дә тәрбияләгән. Аларга да ипиен алып кайткан, аларга да суын алып кайткан. Шуңа күрә аларның күрешүләре дә, аралашулары да бик еш булган. Чөнки тормыш шартлары шуны таләп иткән. Шулай бит инде. Бүген күпкә җиңел. Шуңа күрә җиңеллек безне боза да. Кайбер кешенең көн сайын әти-әнисенә улгайган, ипи алып кайту, су алып кайту түгел, хәтта кіріп хәлін білу түгел шалтыратырға да вақыты булмаска мөмкин. Шулай бит. Шуңа күрә динебез айыруча маңа игътибар бирә һәм моның нигезе Исра сүрәсе 23-24 аятта дидек. Аллаһ Тәгалә шушы әти-әни хакын әйткәннән соң нәрсә диде? Әгәр дә әти-әниең берсе яки икесе диде, картлыкка ирешсәләр, улгайып китсәләр, фәлә тaqul лаһума уф, аларга авызыңны ачып уф дигән сүзне дә әйтмә диде. Шулай бит. Ягъни аларга хайырсыз булган, күңелсез булган, ямсыз булган, аларның күңелләрен төшерә торган сүзләр әйтмә. Уф сүзе ул инде интернациональ сүз, кыска гына, ләкин уф дигән сүз ул инде ямсыз күрсәтеп тора, хайырлы булмаган кешенең күңеленә авыр булган сүз. Шулай бит инде. Шуңа күрә уф дип тә әйтмәде. Анда тәфсирләрдә килә инде. Уф сүзенең мәгънәсе кайбер тәфсирләр инде аны тфу дип әйтәләр, ягъни туйдым кебек инде, ардым мин синнән дигән кебек. Әти-әниең дә синең белән интеккән, әти-әниең дә сиңа хезмәт куйганда бик күп сабыр иткән, тфу дип сине детдомга да илтеп бирмәгәннәр, чыгарып татмаганнар. Шулай бит инде. Шуңа күрә акыра дип кыш көне балконга да чыгарып куймаганнар. Шуңа күрә уфның бер мәгънәсе тфу, туйдым. Аннары соң инде ардым дигән сүз, аннары соң инде уфның бер мәгънәсе тырнак астындагы чүп, пишрак. Ул инде бары тырнак астындагы пишрак, ул элек-электән килгән шундый бер гыйбарә булып, bir выражение. Шулай бит инде. Тырнак астыннан чүбез дидиләр бит инде. Аннары соң бит хадисләрдә дә килә, яхшылап тахаратын алса, аның инде хәтта тырнак астындагы хаталары да чыгырды. Качып яткан, менә тырнакка бит инде ул кирип кала, аны чыгару авыррак.
Шуның кебек кешедә качып яткан хаталар бар. Шуңа күрә ул хаталар да чыгыр дип килә. Ул инде үзе бер ни инде. Кыйммәткә ия булган гыйбарә дип әйтәбез, выражение. Анда инде галимнәр әйтәләр, син дә пычракта булдың, нәҗисең булды, астыңа какайттың, пичиттең, сине пычракта яткырмадылар, алар сине һәр вакыт чистартып, чисталыкта тоттылар. Шуңа күрә әти-әниеңә дә пычрак атма, пычрак сүзләр әйтмә. Менә шундый мәгънәдә инде. Шундый мәгънәдә. Уф. Һәм башка шундый төрле тәфсирләрдә төрле аның мәгънәләре килә, ләкин уф инде ул аларның күңелләренә начар тәэсир итә торган, күңелләрен төшерә торган хәерсез, җүнсез сүзләр булай. Вәлә тәнһәрһүмә, тавышыңны күтәреп сөйләшмә, ягъни тупас итеп, грубы итеп, үзеңне ләкимгә куеп, ни инде ничек әйтергә, русчада әйтәләр бит, может тон поменять дип, кемнеңдер гонор ошамаса, менә шуның кебек, әти-әниеңне күрдеңме, тавышың үзгәрергә тиеш, тон үзгәрергә тиеш. Гомумән, инде мөселман кешесе тәкәбберлек белән, тупаслык белән сөйләшми, ләкин әти-әни каршында бигрәк тә тавышыңны күтәреп сөйләшү, ул инде бик начар эш санала. Бик начар эш санала. Тәфсирдә инде тавышыңны күтәрмә, кулыңны күтәрмә дигән җирдә бар инде. Алла сакласын, чөнки мәсәлән, пәйгамбәребез вакытында күп кеше әти-әнисенә күз күтәрергә җөрьәт итмәгәннәр инде. Не осмеливались инде була күз күтәрергә, мәсәлән, әти-әни белән сөйләшкәндә, ничектер шулай ялып, түбәнчелек белән сөйләшкәннәр инде. Гаипле кеше кебек сөйләшкәннәр. Менә хәтта бит инде кемдер каршында гаибең булса, аны бит инде тутырып карамыйсың, ниең җитми, шулай бит. Җөрьәтең җитми дип әйтәм, ничек инде. Кешең җитми, кыюлыгың җитми, чөнки гаибең бар, яласың аннан. Менә шуның кебек әти-әни белән сөйләшкәндә, аны бит инде галимнәр әйтәләр, гаипле кыл явыз патша каршында сөйләшкән кебек сөйләшкәннәр диләр. Кыл дигән сүз бит инде ул имущество, кемнеңдер малы, хуҗа бик явыз. Бик явыз. Ул инде җәзаларга да мөмкин, башкасы да булырга мөмкин, шулай бит. Менә шуңа күрә нәрсә? Гаипле кыл, ниндидер гаип эшләп тотылган кыл, явыз патша каршында, явыз хуҗа каршында сөйләшкән кебек сөйләшкәннәр дип әйтәләр инде. Түгел анда ләкин булып, тегеләй итеп, булай итеп. Һәм инде кул күтәрмәү дигәндә килә, чөнки элек күз күтәрү дәген ни булган, ятсызлык кебек булган, инде бүгенге көндә кул күтәрүчеләр дә бар, шулай бит. Алла сакласын. Һәм алга таба инде Аллаһ Тәгалә ничек итеп сөйләшергә? Вакул лаһума каулан кариман, аларга йомшак сүзләр, мөлаем сүзләр, матур сүзләр әйтте. Ягъни аларны зурлап, әдәп белән сөйләш алар белән ди инде. Шуңа күрә бу Аллаһ Тәгаләнең инде безгә биргән күрсәтмәсе Коръән аятында. Аннан соң инде безнең мөнәсәбәтебез вахфид лаһума җанаха зул, үзеңнең аларга булган мәрхәмәтең белән нәрсә эшләде? Алар каршында түбәнчелек канатларыңны җәйди. Түбәнчелек канатларыңны җәйди алар каршында ди. Һәм Аллаһ Тәгаләгә дуа кыл, Раббирхамһума, я Раббым, аларга үзеңнең рәхмәтеңне салсаң иде, аларның улгайган көннәрендә дә, вафат булган вакытларында да, чөнки әле бит улгайган саен беләбез кешенең әҗәле дә якыная, табигатьтә бит инде күрәбез шулай бит гадәттә, әҗәл ул үзе бер кешенең тормышында зур сынау. Үлем исереклеге ул инде бик авыр һәм бик зур сынау булып тора. Үлем исереклеге дигән сүз менә шушы үлер алдыннан җанның үлем фәрештәсе белән очрашу, җанның тәннән аерылуы, бу агония смерти русча була. Сакаратул маут, татарчага без аны инде үлем исереклеге дип әйтәбез. Исереклек ни өчен? Чөнки кешенең контроль бетә, кеше үз-үзен кулда тота алмый башлый һәм шул вакытта кешенең эчендә нәрсә җыелган булса, шул тышка чыга. Мәсәлән, булай бит инде без эчебездә бер төрле, тышыбыздан икенче төрле булып йөргән мөмкин бит. Шулай бит? Мәсәлән, кеше мәчеткә килгән, шундый әдәпле, шундый тәртипле, бөтен кеше уйлый ул шундыйдыр дип. Әмма каядыр икенче бер җирдә ул булырга мөмкин бөтенләй икенче төрле.
каядыр башка җирдә. Шулай бит инде. Эштән икенче төрле булырга мөмкин. Ул инде система фильтрацияны ясап куйган, фильтрларны куйган, кеше алдында ярамый сүгенергә. Анда тегесе бис инде бөтен кеше уйлый ул яхшы дип. Шулай бит инде. Шуңа күрә әйтәләр бит авылда сөйләгән бар микән сезгә? Бик кызык әйбер ул. Бик мәгънәле мәзәк ул. Авылда авыл мулласы мәчетнең кыймасын турайтырга чыккан, шүкеш белән кадак кага икән. Бер бәләкәй малай басып тора, кырында карап. Теге мулла сорый икән, улым берәнсә кирәкме әллә ди икән. Юк, кирәкме мулла бу ди икән. Тагын тора, тагын бер кадак, икенче кадак кага. Аннан соң инде мулла аңлый бит инде балай гына тормаганын. Улым, нәрсәсең инде сиңа кирәк дигәч, мулла бабай шүкеш белән бармагына суккач, нәрсә дип әйтәм икән, шуны беләсем килгән иде икән. Теге иде әтисенең ишеткәнен бардыр инде шуңа. Ул ни вакытында, стресс вакытында ул бит инде иштән нәрсә шул чыга. Шулай бит инде. Булай мулла бабай гел бисмиллаһын әйтеп биргән может. Субханалла, машалла. Бармак белән бармагына шүкеш белән суккач, аның бит бисмилласы түгел, башкасы чыгарга мөмкин. Менә үлгәндә дә шулай. Бу инде бер мәзәк, ләкин мәгънәле мәзәк ул. Мәгънәле мәзәк. Безгә әйтәләр иде, хәзрәтләрнең эчендәге сүзләрен ишетер өчен футбол уйнарга кирәк алар белән дип. Безнең кайбер хәзрәтләр футбол яраталар итүгән камада. Шуңа футбол уйнаганнан соң ул хәзрәтләрнең бик дәрәҗәләре күтәрелми иде нишләптер. Туп типкәндә анда теге төрлесе чыгара инде. Сүген мәсьәләләрдә инде катырак итеп әйтергә мөмкин. Менә шуңа күрә үлем исереклеген үтәселәре бар. Әтиәниләрнең һәм анда дагын Аллаһның рәхмәтен сорыйсың инде. Аллаһның рәхмәтен, җиңеллек сорыйсың. Шуңа күрә Раббирхамхума кама раббаяни сагыра. Алар да мине шулай мәрхәмәтлек белән яратып үстергәннәре өчен, үстергәннәре кебек инде. Шулар өчен бу Россиянең рәхмәтле булуы. Ягъни алар улгайган көнне аларга бик күп дуа кылырга кирәк, Аллаһның рәхмәтен сорарга кирәк, мәгъфиратын, чөнки алар да сине кичкенәдән шулай зурлап, кадерләп үстерделәр. Шулай бит. Һәм без сезнең белән инде бу хадисләрне үттек. Без аларны яңадан бөтенесен дә үтеп тормыйбыз. Ләкин пәйгамбәребезнең шул сүзен генә искә төшереп китәм. Шақия абдун адрака валидайхи. Пәйгамбәребезнең хадисе инде ул килде безнең әти әнисенең олыгайган көнен күреп тә, яки икесенең берсенең олыгайган көнен күреп тә, җәннәткә кирмәгән, кирә алмаган бәндә бәхетсез булыр диде. Бәхетсез булыр диде. Ни өчен? Чөнки менә бу тормыштагы менә бу баскыч, менә бу сынау, әтиән олыгайган әтиәниеңне күрү, аларны карау, ул бер яктан сиңа җиңел булмаган сынау булырга мөмкин. Шулай бит? Яны бит больницага барырга кирәк, тегесен эшләргә, бусын эшләргә кирәк, карарга кирәк, урынын алыштырырга кирәк. Әле ул сиңа яшь чакта, балакаем, Аллаһның рәхмәте яусын дип дуа кылып тора. Хәзер олыгайгач сүгәгенә сине бер туктамый. Менә шуңа күрә бу бер сынау, ләкин шул ук вакытта бу сиңа нәрсә җәннәткә керергә зур сәбәп булып тора. Шуңа шушы әти-әниеңнең улгайган көнен кичереп тә нәрсә җәннәткә кермәгән кеше ул өметсез кеше инде. Пәйгамбәрбез әйтте, ул бәхетсез диде. Шақиюн диде. Хәтта шақия габдун. Хәтта аны кайбер галимнәр дуга дип тә әйтәләр пәйгамбәребезнең. Варагима анфу ман адрaka абавайhi ва лам юдхилаху аль-җанна. Һәм нәрсә диде? Бәхетсез диде. Аннары соң әйтте, борынына тузан куныр ди. Ягъни хурлык булыр инде. Позор ди. Хурлык булыр шуңа ди. Кем әти-әнисенең олгайган көненә ирешеп тә алар аны җәннәткә кертмәсәләр ди. Һәм имам Куртуби ул тәфсир галиме, зур галим, нәрсә дигән? Хәза дуаун ди. Бу пәйгамбәребезнең ди дугасы ди. Менә бу сүз аның дугасы ди. Пәйгамбәребез димәк дуга кылган. Бу инде хәтта бәддуга. Беләбез, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям кайбер дугаларында конкрет кеше турында түгел, менә фәлән улы фәләнне, фәлән кызы фәләнне дип түгел, менә шушы эшне эшләгән кешегә Аллаһның ләгънәте булсын дигән дугалары бар. Менә шуларның берсе инде олыгайган көнендә әти-әнисен карамыйча җәннәткә кермәгән кеше бәхетсез булсын дигән. Икенче дугасында нәрсә? Аларга хурлык булсын дигән. Да унизит Аллаһ тех дигән.
Менә шуңа күрә бу имам Куртубиның бу аңлатмасы була инде. Алга таба сөйкле пәйгамбәребезнең хадисе килә. Бу хадисне Абу Бакр радиллаһу анху тапшыра. Абу Бакр түгел, Абу Бакр тапшыра. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте ди: "Ма мин занбин أجدر أن يعجل الله لصاحبه العقوبة في الدنيا مع ما يدخر له في الآخرة من البغي وقطيعة الرحم." Аллаһы Тәгалә каршында ди, ике гынах бар ди. Шушы ике гынахның җәзасы ди, аеруча тиз киләчәк ди. Өстәвенә ахирәткә дә калачак ди. Менә монда инде бу хадистән без күрәбез шуны. Беренче кагыйдә, кешенең бу дөньяда кылган һәрбер гынахасының кайтавазы, эхысы, ягъни аның нәтиҗәсе, җимеше, ачы җимеше ахирәттә генә түгел, дөньяда да килә. Әгәр дә кемдер сезгә әйтә икән, кылган изгелекләрнең савабы, бәрәкәте, рәхәте ул ахирәттә генә килә, дөньяда килми дип әйтә икән, ул кеше ялгыша. Бар дөнья, бар ахирәт. Хәтта алай гына түгел, бар дөнья, бар кабер, бар ахирәт. Барзах бар әле, ахирәт белән дөнья арасында, шулай бит. Шуңа күрә синең кылган һәрбер изгелегеңнең аның савабы, рәхәте килә сиңа бу дөньяда да, үлгәндә дә, кабердә дә, кыямәттә дә һәм ахирәттә дә. Җәннәт манда, җәннәттә. Һәм кылган һәрбер явызлыгыңның, кылган һәрбер гынахыңның син ачы нәтиҗәсен күрәсең дөньяда да, үлгәндә дә, кабердә дә, кыямәттә дә һәм җәһәннәмдә дә. Алла сакласын. Бар икән шундый гынах, Аллаһы Тәгалә ул гынахның нәтиҗәсен, ачы нәтиҗәсен ашыктыра. Бик тиз килеп җитә. Менә бу Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, кешеләрне кыерсыту диде, кимсетү диде, һәм туганлык җепләрен үзү диде. Кешеләрне кыерсыту, кимсетү, ягъни золымлык кылу кешеләргә, кешеләрне рәнҗетү, һәм нәрсә? Икенчесе туганлык җепләрен үзү диде. Ну, монда инде иң зур туган кем? Әтияни. Шулай бит инде. Шуңа күрә, дөньяда да, ахирәттә дә икесенең дә газабы була, икесендә дә газап була, ләкин бигрәк тә ашыгыч килә икән, менә әгәр дә туганың белән араңны сөсәң, әтияның белән араңны сөсәң, синең дөньяң җимерелә башлый. Менә ул безнең проблема инде. Бигрәк тә безнең халыкның проблемасы. Безнең йөрәкләрдә, безнең күңелдә ахирәтнең өлеше әзрәк, кызганычка каршы. Әзрәк ни өчен? Чөнки без бит инде совет чорында яшәдек. Күбебез һәм безне материализм белән тормышында яшәттеләр, һәм аны инде әйтергә кирәк, бу илдә барган сиясәт, социализм чорында ул ахирәт юк дип барды. Шулай бит? Теге дөнья юк. Һәм бүген дә кайбер ашларда айрыша кыюрак абзыйлардан ишетергә туры килә. Анда кем булган әле, кем аннан кайткан әле, ул проблема бездә бар. Ахирәт, шуңа күрә инде менә мин үземә шундый максат куйган идем. Ахирәт дәресләрен бирергә инде. 100дән артык безнең ахирәт дәресләре булды. Әлхәмдүлиллаһ. Алар YouTube'та бар барысы да. Менә шуңа күрә ахирәтсез тормышның мәгънәсе юк. Ахирәтсез иман юк. Син Аллаһның үлгәннән соң терелтүенә ышанмасаң, син кафир. Җәннәт җәһәннәмгә син ышанмасаң, син кафир. Синең биргән садакаң кабул булмый. Синең укыган намазың кабул булмый. Дугаң кабул булмый, чөнки бу иманның бер баганасы булып тора. Һәм тормышта да син ниндидер мантык, логика, ниндидер гаделлек тапмаячаксың ахирәткә иман китермичә. Менә бу әйбер без артык дөньяга, безнең дөнья күп урынны ала, нинди нәтиҗә чыгара? Менә мин игътибар итәм. Мәсәлән, кешеләргә ниндидер гынаһны сөйләгәндә, яки ниндидер изгелекне сөйләгәндә, мәсәлән, сөйлисең. Бу изгелекне кылсаң, Аллаһу Тәгалә сиңа җәннәттә йорт салып бирә, җәннәттә сиңа шуны бирә, кыямәттә шуны бирә. Кешеләр йоклыйлар. Чөнки алар өчен җәннәт ул бик ярак тема, катлаулы тема.
әгәр дә шул битарафлыкны күреп, әгәр дә син дөньяга күчсәң, менә бу изгелекне кылсагыз, Аллаһы Тәгалә ризыгыгызны арттырачак. Аллаһы Тәгалә саулыгыгызны арттырачак. Тормышыгызның бәрәкәте артачак. Сез бәхетлерәк була, бөтен кешегә кызык. Ни өчен? Чөнки без дөнья белән яшибез. Һәм гынахларда да шулай. Әгәр дә бу эшне эшләсәң, моның сиңа гынах хасы булачак. Аллаһу Тәгалә җәһәннәмдә яндырачакмын дип әйтте. Кабердә газап булачак дигәч, кайбер кешеләргә авырмын аңлау. Әгәр дә карале, син бу эшне эшләсәң, синең дөньяң җимереләчәк. Аллаһу Тәгалә сиңа башыңа хәсрәт җибәрәчәк дисәң, шундук ул уйлана башлый, чөнки дөнья нәрсә? Дөнья кадерле. Хәтта үземнең шундый бер тәҗрибә бар. Бер кешене дингә өндәгән бер чорда, ул бит инде бер көндә килми, намазга, дингә, шулай бит. Әкрен генә җомгага килә башлады, әкрен генә намазларны өйрәнә башлады да, ләкин ташлады инде кайбер гынахларын, мәсәлән, анда хәмер эчми башлады, арак эчми башлады, тегесен, бысын ташлады. Ул бит инде, мәсәлән, дингә килгәндә, мәсәлән, күп яшь кешеләргә бигрәк тә ул иң авыр гынах, ул зина. Ул зина булырга мөмкин. Шулай бит инде. Менә шуңа күрә анда дагын инде аның өчен иң авыр әйбер булды зинадан баш тарту. Мин инде аңа аңлатып карадым, менә җәһәннәмдә шундый газаплар булачак бит, менә шулай булачак бит дип, нәтиҗә юк. Нәтиҗә юк. Аннары соң инде күрәм, ул һаман әле бу гынахтан китә алмый. Аның битен бары сөйләшүеннән чыгарасың аны. Шуннан соң инде мин уйладым, аны бомбит итәргә дөнья белән. Һәм китаплардан эзли башладым зинаның дөньяда килә торган хәсрәтләр. Ул бик күп. Бик күп. Зина ул тормышның бәрәкәтен ала, зина хәерчелек китерә, байлыкны бетерә. Мин алсын итмәдем. Зина ул кредит. Бар шундый, менә галимнәрнең, зур галимнәрнең шундый язмалары зина турында. Нәрсәдә зина ул әҗәт. Мәсәлән, син барып ират, шит хатынның тәнен алып, син әҗәткә алып кайтасың, иңә, гаиләңә нәрсә? Әҗәт алып кайтасың. Шит хатынның тәне белән. Ул синеке түгел, син аны алдың. Ул әҗәтне синең гаиләңдәге бер хатын-кыз барып түләячәк. Аңлашыламы? Син алып кайттың кайсыдыр бер гаиләдән, кемнеңдер кызын, хатыны, әнисе белән яклап кайттың да, димәк син нишләдең? Ул гаиләдән әҗәт алып кайттың. Хәзер сезнең гаиләгезнең әҗәте бар. Банктан кредит алдылар. Хәзер ул әҗәтне нишләргә кирәк? Түләргә кирәк. Аны кем түләячәк? Яки хатының түләячәк? Аллаһ создаст все условия для этого. Яки кызың түләячәк, яки әниең, яки апаң, яки якын кешең. Шушы әйберне аңлатканнан соң аның йөзләре агарынды. Йөзләре агарынды. Кешене кем барып алса да, үзенекен бирәсе килми. Менә шуңа күрә кайбер гынахларның нәтиҗәсе тизрәк килә, бик тиз килә. Менә бу кеше рәнҗетү һәм туганлык җепләрен өзү диде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Алга таба без хәр тамамлыйбыз. Әкрен генә бу теманы һәм күчәбез яңа темага. Әти әнине менә без әйттек бит инде, күңелләрен төшерә торган сүзләр әйтмәү. Монда әле тагын бер әйбер бар. Тәфсирдә килә бу сорау, бу мәсьәлә, менә шушы Исра сүрәсенең 23-24 аятьләрендә әти әнине ничек дингә өндәргә. Чөнки динсез булган әти әнине аларга динне сөйли башласаң, кай вакыт конфликтлар чыга. Шулай бит инде. Мәсәлән, әти әни ашуга бирелергә мөмкин. Мәсәлән, Абу Хурайра турында, хәтерлисез бит? Абу Хурайра турында әнисе хәтта нишләде? Пәйгамбәребез турында, дин турында начар сүзләр әйтте, хәтта Абу Хурайра елап пәйгамбәребезгә килде. Монда инде галимнәр әйтәләр, әти әниеңне гынах кылганда төзәттиләр, алар сине тыңлаганда. Әгәр дә алар сине ачулана башласалар, әкрен генә тукта диләр. Ни өчен? Чөнки әти әни белән ачуланышу, кычкырышу
ул инде хәерле әйбер түгел. Син ипләп кенә аларны вагазлыйсың, матур итеп аңлатасың. Әгәр дә тавышка китә башласа, шундук тукталасың инде. Паузага басасың, стопка түгел, чөнки тагын тынычлангач, башка көннеме син аларны дингә әдәп белән, матур итеп, матур сүзләр белән чакыруыңны дәвам итәсең. Һәм дә гомумән кешене дәгъват кылганда, кешене гынахтан төзәткәндә, исламның инде ул төп кагыйдәсе хөрмәт белән кешенең күңеленә үтеп кирлек итеп. Чөнки кайбер кешеләр, мәсәлән, әйтәләр, менә әйттем әле бөтен әйтәсеп сүзләремне, әйе, син ишеңне бушаткансың, әмма нәтиҗәсе нинди? Безгә безнең максатыбыз иш бушату түгел. Безнең нәтиҗә, ничек әйтергә, наша цель не выговориться, а быть услышанными. Шуңа күрә Луқман Хаким улына насихат кылганда нәрсә дип башлады сүзен? Я бунайя, ул кайым минем дип башлады. Шулай бит, эй малай, кил монда. Аллаһка гына гыйбадәт кыл, димәде бит. Ул кайым минем диде. Шулай бит инде. Аллаһка ширик кылма диде. Ибрахим әтисенә нәрсә диде? Я абати, әткәем минем диде. Әткәем, әтисе кафир. Әткәем минем шайтанга гыйбадәт кылма диде. Ягъни матур итеп эндәште. Шулай бит инде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям патшаларга хат язганда, исламга чакырып, ул патшаларга син кафир дип язмады. Син Аллаһның душманы дип язмады. Мәсәлән, хат язды иля азимир Рум, великому правителю римлян диде. Великому правителю диде. Чөнки ул чыннан да великий иде үз халкында, үз җирендә. Шулай бит инде. Шуңа күрә кешегә хөрмәт белән эндәшү ул нәрсә? Синең әйтәсе сүзләреңне үткәрүгә бер сәбәп булып тора. Һәм әгәр хәтта карагыз, Фиргавун күпме явызлык кылды, күпме хәсрәт күрде Муса алейхиссалам Фиргавуннан. Фиргавуннан да имансыз кеше юк. Аллаһ Тәгалә белде, Фиргавун дингә бер кашан да килмәячәк. Ләкин Мусага нәрсә диде? Идһаба иля Фиргауна иннаху тага. Барыгыз икегез дә диде. Икегез дә. Муса янда кем бар әле? Харун. Икегез дә барыгыз Фиргавунга, ул шиктән ашты ди. Он приступил к границе ди. Ул бит үзен Аллаһ дип йөри башлады. Факула лаху каулан лаййина. И оба говорите ему ласковые слова диде. Мягкие слова диде. Килеп, син анда имансыз. Әйдә Аллаһка гыйбадәт кыл. Юк. Ул Фиргавун. Султан, ул җитәкче, җитәкче белән алай сөйләшергә ярамый. Һәм ул исламдагы ниндидер ялагайлык түгел. Ул кешенең аны ул җитәк Аллаһ Тәгалә аны куйган бит. Ни өчендер? Шуңа күрә син аңа хөрмәт күрсәтә белергә тиеш. Һәм Фиргавун булып та нәрсә диде? Вакула лаху каулан лаййинан лааллаху ятазаккару ау яхша ди. Бәлки ул аңына килер ди. Может он опомнится ди. И устрашится ди. Нитер ди, куркыр ди, Аллаһ якка килер ди. Аллаһ белде, он не опомнится. Аллаһ белде, ул исламга килмәячәк, пока диңгез сулары аның үпкәсен тутырмаячак. Әмма Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Аның да хакы бар диде. Матур итеп өндәгез диде. Әгәр дә Фиргавун да шул хәлдә икән, әлбәттә әтиәнеңә теләсә нәрсә әйтеп, теләсә аларны дингә чакырам дип, аларны кимсетеп, аларның күңелләрен төшереп, андай бер дөрес түгел. Дөрес түгел. Шуңа күрә ихтирам, хөрмәт, менә бу вала танхархума, аларга тавышыңны күтәрмә дигән тәфсирдә бу әйбердә килә. Бу әйбердә килә. Алар тыңлаганда, алар синең белән сөйләшкәндә, аларны өндә диде, тавыш күтәрә башласалар, ачулана башласалар, тукта диде. Һәм менә монда инде ахырда әти-әнинең күңелен күтәрү һәм күңелләрен төшерә торган нәрсәләрдән тыелу, бу әйберләр безнең инде килде моңа кадәр да, хәзер инде бераз гына кабатлап китәм. Тайсәлә рахимахуллаһ әйтә, мин ди Абдулла ибн Умар ибн Хаттабның улы була. Шулай бит, шундый сүзләрен ишеттем ди, букаул валидейни минал уқуқи вал кабаир ди. Әти-әниеңне кимсетүе, әти-әниеңне елатуың ди, елатуың. Ул нәрсә?
ул аларны кимсетү һәм зур гынах булыр ди. Әти-әнинең күңелен төшереп, елату, ул ниндидер гамәлең белән, ниндидер яман сүзең белән син аларның күңелләрен төшердең, елаттың. Һәм беләбез хадис Йәмәннән килде. Пәйгамбәребезгә якын булам дип, исегездәме? Иң башта булган әле бу хадис. Йәмәннән килде, пәйгамбәребезгә якын булыйм дип, хиҗрәт кылып, һәм сорады, әти-әниң бармы? Бар диде, алар елап калдылар диде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, кайт, һәм аларны ничек елаткан булсаң, яңадан көлдер диде. Көлдер диде. Һәм менә бу да күрсәтә нәрсәне? Әти-әнине күңелен күтәрү, ул инде зур хәерле эш, күңелләрен төшерү зур гынах була. Алла сакласын. Ярар. Нәтиҗә. Зур бер галимебез бар, Ибн Җаузи. Хәзер әйтәм, Ибн Җаузи. Ибн Җаузиның әле бар китабы Биррул валидейн дип атала. Ул аерым китап язган. Имам Җаузи булганса. Аерым китап әти-әни хакы дип атала. Ибн Җаузи, аның китабы. Менә бу шул китапта килә, ул үзе яшәгән чордагы күрсәтә яшьләрнең әти-әнигә булган мөнәсәбәтләрен. Чөнки бу инде әле борынгы заманнарда булса да, Ибн Җаузи, әле ул вакыт инде сахабалар вакыт түгел. Сахабалар китте, табигыйннар килде, табигыйннардан соң әтбагы табигыйннар килде, һәм галимнар күрделәр, нәрсә? Сахабалар калдырган менә бу дәрәҗә иманда булсынмы, изгелекдә булсынмы, әти-әни хакында булсынмы, әкрен генә нишли башлады? Ул төшә башлады. Һәм Ибн Җаузи әйтте, үз заманындагы яшьләрнең әти-әнигә булган мөнәсәбәтләре турында. Мин ди, үз заманыбызда күрәм шундый яшьләрне ди, яшьләр дип әйтә, карагыз, өлкәннәрне дими. Безнең заман әһелләре иде алар ди. Алар ди, үз әти-әниләренә тиешенчә хөрмәтне күрсәтмиләр ди. Һәм әти-әни хакы дигән әйберне дин куйган бурыч, дин куйган йөкләмә итеп кабул итмиләр ди. Ягъни, менә ул бит инде мәсәлән, безгә дин нәрсә таләп итә дигәч, кеше менә нәрсәләрне күз алдына китерә. Мисал белән 5 намаз. Буны бит инде дин 5 намазсыз. Шулай бит. Мәсәлән, җәннәт юк 5 намазсыз дип кеше кабул итә. Шулай бит, мәсәлән, намаз укыган кеше. Мәсәлән, Рамазан җиткәч инде ул ничек инде? Уразасыз. Әгәр дә син сау-сәламәт икән, ураза тотасың. Шулай бит инде. Яки закат, мәсәлән, синең инде малың закаткә җиткән икән нисабына, син аны бирәсең. Менә әти-әни хакында мөселман яшьләре ди, дин куйган йөкләмә итеп күрмиләр ди. Фарыз итеп күрмиләр. Мәсәлән, намаз белән, Рамазан уразасы белән бергә. Ярфауна асватахум алал абаи вал уммахат. Һәм без күрәбез ди, алар еш кына әти-әниләренә тавышларын күтәрәләр ди. Тавышларын күтәрәләр ди. Ягъни ул бит инде фала танхархума. Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Тавышын күтәрмә диде. Күтәрәләр тавышларын ди. Ва кааннахум ла яътaqiduna таатахум мин алваҗибат. Һәм әйтерсеңләр ди, әти-әнигә итагать кылу. Ул нәрсә? Аллаһ Тәгаләдән килгән фарыз, ваҗиб гамәл түгел ди. Әйтерсеңләр ди, как будто ди, әти-әнигә итагать кылу ул не обязательно кебек ди. Алай түгел, ул бит инде ваҗиб. Шулай бит инде ваҗиб, фарыз гамәл. Ва яqta'una al-arham allati amara Аллаһ субханаһу биwasliha fi dhikr. Һәм күрәсең ди, күп кенә яшьләр ди, туганнары белән араларын үзәләр ди. Мәсәлән, апасы белән сөйләшмәй, энесе белән аралашмый. Анда әтисенең бер туган, яки әнисенең бер туган апасы белән аралашмый ди. Ягъни силатул архам, туганлык җепләрен үзәләр ди. Ләкин ди Аллаһ Тәгалә битти Коръәндә ничә урында туганлык җепләрен бәйләргә фарыз кылды ди. Менә монда инде
нәрсә ди, туганлык җепләрен үзүне ди, иң зур гөнаһлар арасыннан кертте ди. Ни өчен ди, яшьләр ди, шушы әйберләргә җиңел карыйлар ди. Ягъни, мәсәлән, Ибнул Җаузи зур галим буларак, ул моны аңлый алмый. Ничек инде ди, син мөселман икәнсең, ничек син әти-әниеңнең хакын фарыз итеп күрмисең үз өстеңдә ди. Ваҗиб итеп күрмисең. Менә намаз кебек, мәсәлән, Рамазанда ураза тоткан кебек. Яки мисал белән, мөселман бит инде 5 намазлы мөселман арак эчеп йөриме? Эчми. Ул бит инде белә, аның 40 көн кабул булмый бер гамәле. Нинди зур гынах икәнне белә, Аллаһның ләгънәте икәнне белә. Менә шуның кебек, нигә ул әти-әнисен рәнҗетә? Без бит әле зур гынахлар арасында аракыны күрмәдек. Әти-әнинең рәнҗетүне күрдек. Шулаймы? Димәк, арак эчүгә карый, әти-әнинең кимсетү, рәнҗетү, үпкәләтү зуррак гынах. Мәсәлән, менә бүген мисал белән мин хәзрәт буларак түгел, мөселман ир-егет буларак без мәчеткә йөрибез, егетләр белән. Мәсәлән, мин күп егетләрне күз алдына китерә алмыйм. Менә бер кайдыр аны исерек күрәсең. Ничек инде ул бит мөселман, ничек инде ул бит гыйбадәтле, аракы ул харам. Мәсәлән, шул ук вакытта Алла сакласын, кешеләр җиңел карарга мөмкин әти-әнисенә. Айлар буе аралашмаска мөмкин. Авыр вакытта ярдәм итмәскә мөмкин, туганлык җепләрен үзергә мөмкин. Шуңа күрә бу әйберләр, әйтәсем килә, буларыннан да куркынычрак. Яки мәсәлән, без күз алдына китерәбез, безнең белән бергә фәлән ел намазга йөргән бер мөслимә яки мөселман шыпырт кына гардеробка төшеп әйберләрне бушата. Бөтен җирдә камера бит. Ачтың, оказывается, 5 ел бергә мәчеткә йөргән апа, мәсәлән, әйбер урлый икән яки бер мөслимә кыз. Күз алдына китереп буламы? Бик авыр. Бик авыр бит инде. Шулай бит. Монда карагыз. Бу бит моннан да зуррак гынах. Шуңа күрә Ибнул Җаузиның башына сыймый. Ничек инде ди, үзләре иманлы яшьләр ди, әти-әниләренең хакларын фарыз итеп күрмиләр. Ул фарыз. Аллаһ Тәгалә сорамый. Беребездән дә, карале, эшләсәң савап булыр инде, эшләмәсәң гынахасы. Аллаһ Тәгалә телисеңме, теләмисеңме ди. Яратасыңмы син, яратмыйсыңмы ди. Бу синең әниең ди, бу синең әтиең ди, бу синең әбиең, бу синең бабаң ди. Бу синең туганың ди. Булды битте. Син аның каршында нәрсә бурычлы? Һәм син аңа итагать кылуың ваҗиб, туганың булса араңны саклау ваҗиб, фарыз булып тора ди. Аннан дәвам итә инде, шулай ук ди, фақирләргә ярдәм итүне ди, җиңел карыйлар ди, бу инде дәвамында. Ансында өстәп әйтә инде. Ягъни мөселман кешесе борын-борынгыдан көченнән килгән Аллаһ аңа биргән ризык белән бүлеште фақирләргә, мискиннәргә. Шулай бит, алар ди, бу мәсьәләне артка калдыралар ди. Бу ди, әллә ни мөһим түгел дип әйтәләр ди. Һәм нәрсә әйтерсеңлә, алар ди, садака бирүнең савабына ышанмыйлар ди. Ышанмый. Чөнки ул садака бирергә тырышмый, ул кая микән, кемгә минем ярдәмем тисен микән дип сахабалар кебек йөрми. Ибн Җаузи әйтә, әйтерсеңлә, булар ди, как будто они не верят в награду ди, которую Аллаһ обещал за пожертвование ди. Әйтерсеңлә, шанмыйлар. Ничек шанмыйдалар ди савапка ди. Бит Коръәндә күпме аятлар килә шуның турында. Шулай бит. Һәм гомумән ди, без күрәбез, яшьләр ди, бүтән яктан да изгелек кылуга ди салкын карый башладылар ди. Чөнки исламда бит инде изгелекләр күп. Булсын ул бер-береңә сәлам бирү, бер-береңнең хәлен белү, зиярат кылу, авыруның хәлен белү, ярдәм кулын сузу, күңеле төшсә күңелен күтәрү, изгелекләр күп. Шулай бит. Ләкин без күрәбез, алар гомумән ди бүтән изгелеккә ничектер җиңел карый башладылар ди. Җиңел карый башладылар, без шуны күрәбез ди. Һәм битти, бу битти шәригать ягыннан да, менә бу дин чакырган изгелекләр, алар ди шәригать ягыннан да безгә ди бурыч булып тора. Шулай ук безнең акылда бит моны кабул итә ди. Мәсәлән, кеше бөтенләй динсез булса да, әти-әни хакы даже диндә килмәсә дә фарыз дип, Аллаһ биргән акыл бит инде, нәрсә әйтергә тиеш безгә? Бу син үстергән әти, бу син үстергән әни дип. Шулай бит инде. Яки мәсәлән, синең акчаң бар икән, фақиргә ярдәм итеп, күңелен күтәрү, ул бит инде акылга да кергән ди. Ягъни шәригать та моны чакыра ди, акыл да моңа чакыра ди. Һәм менә шушы дин чакырган, аның савабы күп дип әйткән әйберләрне эшләмиләр ди, дин кисәткән, моның гынахасы күп булачак, моның газабы киләчәк дигән
әйберләргә җиңел карыйлар ди. Ягъни әти-әни хакы, туганлык җепләрен өзәләр дигән Ибнул Җаузи менә как раз ни икән? Биррул валидейн дигән китабында инде бу. Беренче битендә ул аның мукаддимәсендә яза инде. Ярар. Шуның белән без тамамлыйбыз. Хәзер мин инде бер генә нәрсә әйтеп китәм. Менә мин ул фикерне мин инде моңа хәтлек әйткән идем, ләкин тагын кабатлап китәм. Менә бу без сезнең белән үткән аятлар, әти-әни хакы турында, хәдисләр, сахабаларның, галимнәрнең әти-әнигә булган мөнәсәбәтләре. Менә булар барысы да монда 7-нче, максимум 8-нче гасыр. Ну, мәсәлән, инде 11-нче гасыр булырга мөмкин, галимнәрнең, кайбер галимнәрнең 11-нче гасырларда яшәгән сүзләре булырга мөмкин. Димәк, булар барысы да менә бу китапта 1000 ел элек язылган, 1000 ел элек булган хәлләр. Бүген без яшибез 21-нче гасырда. Булар безгә нәрсә кирәк? Нәрсә кирәк безгә моны белү? Безгә кирәк менә мәгарифтә бар стандарт образование дигән әйбер. Шулаймы? Мәсәлән, дәүләт, хөкүмәт куя билгеле бер планка дәрәҗә. Син мәктәп ачарга телисең икән, син шушы дәрәҗәнегә җитмичә минимум сиңа дәүләт лицензия, сиңа дәүләт рөхсәт бирмәячәк. Шулаймы? Ни өчен? Чөнки дәүләт карарга тиеш, иң ким дигәндә балалар нинди нәрсәне белеп чыгарга тиешләр. Шулай бит инде. Менә бу стандарт нравственности. 7-нче гасырда сөекле пәйгамбәребез килеп, саллаллаху алейхи вассалам, бүтән пәйгамбәрләрдән килгән мирасларны җыеп, чөнки Коръән это наследство всех книг, которые были до него. Бүтән ингән Адәмнән башлап, Нухтан башлап, Ибрахимнардан башлап ингән бүтән китапларның мәгънәсе Коръәндә. Һәм Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям шушы Коръән белән, үзенең шәхси үрнәге белән, сөннәте белән кешелек тарихында стандартлар куйды. Менә куйды. То есть менә шушы югалып барган, битеп барган бүтән кыйммәтләрне күтәрде. Менә шушы стандарт. Һәм дөнья биткәнче мөселманнар, алар үзләренең тормышларын төзегәндә, алар үзләренең әхлакларын төзегәндә, алар шушы стандартка карап төзергә тиешләр. Ни өчен? Әгәр дә бу стандарт булмаса, әхлак бетәчәк. Дин бетәчәк. Ни өчен? Чөнки, мәсәлән, син яшисең 9 этажлы йортта, 3-нче катта көне-төне берәү ишеп хатынын кыйный, 5-нче катта берәү аты юлы белән әтисен акыра, әтисе аңа акыра, анан полиция участковый чакырталар. 6-нчы катта берәү наркоман үлде инде, хәзер инесе дә тиздән үлер инде, һәм монда син фәрештә балчыгы. Шәүп чыга бит инде. Һәм синең кайтып ишкән баштан хатыныңны тимәвең, яки исереп кайтып әтиеңә теләсә кычкырмавың уже савап. Син әйтергә можешь, кара, миннән дә яхшы кеше юк икән монда дип. Скоро канатлар чыга башлый. Һәм кайбер кеше бүген шулай уйлый. Кара әле, мин бит әниемне рәнҗетмим, мин акча сораганым юк, субханалла. Яки анда кычкырганым юк. Юк, син үзеңне хәзер әдәбеңә, үзеңнең әти-әниеңә булган мөнәсәбәтеңә, яки гаиләдә хатыныңа, иреңә булган мөнәсәбәтеңә бәя куер алдыннан син кая карарга тиеш? Теге күршеңдәге исереккәме? Юк, син карарга тиеш теге стандартка. 1000 ел барган стандарт. Ул менә шунда карагач син әйтәсең үзеңне. Нинди дәрәҗә, кайда син анда күренәсең, юкмы вообще горизонтта? Менә бу әйбер, менә бу китаплар, бу гыйлемнәр безгә кирәк, шушы байракны төшермәскә. Чөнки әгәр дә бу әйбер булмаса, без югалачакбыз. Өммәт бетәчәк, үзенең кыйммәтләрен югалтачак. Ярар, безнең инде әзрәк кенә вакытыбыз бар. Күчәбез әти-әнидән туганлык җепләренә. Динебез ислам, нәкъ шулай. Безне, үзебезне тудырып үстергән әти-әниләребезгә зур хөрмәт, ихтирам, түбәнчелек күрсәтергә чакырган кебек, динебез ислам чакыра безне
туганлык җепләребезне сакларга. Аллаһ Тәгаләнең хикмәте, без сезнең белән бу дөньяга әти-әнидән тудык. Һәм күп кешенең гаиләсендә әти-әнисе сине генә түгел, синнән башкалар кемнедер тудырган. Димәк, булар синең бер туган абыең, апаң, энең, сеңлең була, шулаймы? Родные була инде булар, бер туганнар. Әзрәк үскәч син аңлыйсың, оказывается, урысча әйтәм инде, синең әти-әниеңнең әле бер туганнары бар икән. Алар синең өчен кемнәр? Русча әйткәндә, родные дяди, родные тети була. Шулай бит инде. Алар синең якын туганнарың. Аннарысың яши торгач, синең бер туганнарыңның балалары туа, һәм сиңа яңа туганнар барлыкка килә, кемнәр? Племянниклар, племянницалар инде. Менә бу якын туганнар. Һәм менә шушы Аллаһ Тәгаләнең безне туганнар арасында аның теләге шундый булды. Без туганнар белән яшибез. Менә шушы туганлыкны саклау, туганлык җепләрен ныгыту, аларны каядыр üzülеп китсә яңадан ялгарга тырышу, шушы араларны якынайту ул безнең үстебездә бурыч булып тора. Һәм иң беренче аят Хатыннар сүрәсе 1-нче аят. Ниса сүрәсе зур сүрә бу, шулай бит. 1-нче аят. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Я айюхан-нас, эй кешеләр, иттaqu rabbakumul-ladzi khalaqakum min nafsin wahida. Куркыгыз Раббыгыздан ди. Ул сезне бер җаннан бар кылды ди, Адәмнән. Ва халаqa minha zawjaha. Һәм соңыннан ди аңа хатынын бирде ди. Ягъни ирдән хатын кызны яратты ди. Ана без Хаваны ва батха минхума риҗалан кафиран ва нисаа. Һәм шушы ике кешедән ди, Адәм белән Хавадан Аллаһ Тәгалә бик күп ирләрне һәм хатыннарны таратты ди. Ягъни аларның уллары, кызлары туды, оныклары туды һәм алар инде алардан кешелек таралды ди. Ваттaqullahu-allazi tasaaluna bihi ди. Һәм Аллаһ Тәгаләдән куркыгыз ди, сез аның исеме белән бер-берегездән нәрсәдер сорыйсыз ди. Мәсәлән, Аллаһ ризалыгы өчен бир әле дип әйтәләр бит. Ради Аллаһ дип. Аның өчен сез бер-берегездән сорыйсыз һәм нәрсә? Вал архам. Һәм туганлык җепләрен үзүдән куркыгыз Аллаһдан ди. Үзү мәсьәләсендә. Ягъни карагыз, Аллаһдан куркыгыз ди, һәм туганлык җепләрен үзүдә Аллаһдан куркыгыз ди. Менә тақвалык белән бу аятта туганлык җепләре бергә килә. Кайтабыз әхлак дәресләренең иң беренчесенә хәзер. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән сорадылар, иң күп кешеләрне җәннәткә нәрсә кертә дигәч, Пәйгамбәрбез нәрсә диде? 2-1 диде. Исегездәме? Тақваллаһ ва хуснул хулук. Аллаһыга тақва булу, ягъни әмерләрен үтәү, тыйганнарыннан тыелу һәм күркәм хулук диде. Күркәм хулук. Менә монда дагы икесе бергә килә, карагыз. Тақвалык һәм туганлык җепләрен саклау. Бергә килде. Инналлаһа кана алейкум рақиба. Туганлык җепләрен үзүдән Аллаһыдан куркыгыз диде. Һәм белегез, Аллаһ Тәгалә сезне күреп, белеп торучы диде. Бу Ниса сүрәсе. Шуңа күрә Коръәннең бу аятының тәфсирендә килә: Аллаһыдан куркыгыз, туганлык җепләрен саклагыз, аларны үзмәгез, бәлки нәрсә үзү түгел, аларга изгелек кылыгыз, туганлык җепләрен бәйләгез, ныгытыгыз һәм хәерле эшләр эшләгез диде. Менә бу беренче аят булды. Хәзер киттек беренче хадис. Иншалла өлгерәбез бу хадисне. Аның белән инде тукталабыз. Абу Хурайра радиллаһу анһу әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте ди. Инналлаһа халaqal халq hatta idha fariga minhum qamatir rahim. Аллаһ Тәгалә үзенең мәхлукларын бар кылып туктаганнан соң, мәсәлән, Аллаһ Тәгалә үзенең мәхлукларын бар кылды. Һәм шушы мәхлуклар бар кылынганнан соң qamatir rahim ди. Шушы мәхлуклар арасыннан алга чыкты ди, туганлык алга чыкты ди. Карагыз. Бу нәрсә дигән сүз? Туганлык ул нәрсә? Ул үзе бер мәхлук. Это создание Аллаһ. Менә туганлык аны тотып карап буламы? Ул бит инде бер караганда ниндидер бер бәйләнеш кенә. Менә синең бар әниең, әтиең, алар сине тудырганнар, синең апаңны, синең абыеңны. Менә бу синең туганлык. Аны бит күрсәтеп булмый. Ләкин карагыз, туганлык дигән әйбер ул үзе бер мәхлук икән. Әле
Бу хадистан без күрәбез, аның теле бар икән. Теле бар. Ягъни ул җан иясе кебек. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, Аллаһу Тәгалә үзенең мәхлукларын бар кылганнан соң, мәхлуклар арасыннан чыкты туганлык ди. Һәм дуа кылды ди. Хәза мақамул аизи минал кати'a. Я Аллаһ, бу урын ди, üzülüden мине сакла дип әйтүченең урыны ди. Дуа кылучының урыны ди. Ягъни туганлык җепләре нишләде? Я Раббым, сакла мине üzülүдән диде. Üzülү туганлык җепләре нәрсә? Туганлыкны бетерүдән. Сакла мине диде. Әле кешеләр бармы? Әле кешеләр туганлар килдеме әле? Әле туганлашып яшиләрме әле? Юк. Башында ук туганлык җепләре чыгып бу дуганы кылды. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә: ярар ди. Ярар ди. Әмма тардайна ан асила ман васалаки ва aqta'a man qata'aki. Әгәр дә мин ди, Аллаһ Тәгалә һамаңа җавап килде. Җавап бирә. Пәйгамбәрбез әйтә, Аллаһ Тәгалә. Әгәр дә мин сине üzүчедән үзем üzülсәм, һәм сине бәйләүче белән мин бәйләнештә булсам, син риза буласыңмы ди? Будешь ли ты доволен ди? Карагыз, туганлык белән ничек сөйләш Аллаһ Тәгалә, хөрмәт белән. Шулаймы? Бу мәхлук бик хөрмәтле мәхлук. Иң беренче торып бу сүз әйтте. Шулаймы? Һәм нәрсә диде? Раббым, сакла мине üzülүдән диде. Аллаһ хәзер җавап әйтә. Син риза булырсың микән ди? Әгәр дә мин синне üzгән кешедән üzülсәм ди. Ягъни аңа минем рәхмәтем, аны саклавым, аны кайгыртуым бетәчәк ди. Әгәр дә сине бәйләүче белән мин бәйләнештә булсам, мин аның белән на связи, аны яклыйм, саклыйм, син риза булырсыңмы ди? Туганлык нәрсә ди? Әлбәттә ди. Бу бит нинди зур дәрәҗә. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фадаки лаки" ди. Бу синеке ди. Это твое ди. Димәк, карагыз, юлның башында ук үз өстенә гарантия алды. Кем? Нәрсә? Туганлык. Туганлык. Һәм Аллаһы Тәгалә аңа вәгъдә бирде. Дөнья биткәнче кем туганлык җепләрен бәйли, ул Аллаһ белән булачак бәйләнештә. У тебя есть там связи с Аллахом? Есть, если у тебя есть связи с родными. Шулаймы? Ә кем туганыннан ваз кичә, Аллаһы Тәгалә ул бәндәдән ваз кичәчәк. Бу гарантия дөнья биткәнче. Юлның башында ук алды. Бу синеке диде, это твое, получай диде Аллаһ Тәгалә. Шуннан соң, бу сүзләрне әйткәннән соң, Пәйгамбәрбез Иqra'u in shi'tum, әгәр теләсәгез, Аллаһның аятын укыгыз диде. Һәм Коръан аятын укыды. Фахал асайtum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Әгәр дә сез хакыйкатьтән борылсагыз, если вы отвернетесь от истины, ягъни дөрес юлдан тайпылсагыз, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Бәлки сез ди җир өстендә явызлык кыла башларсыз ди. Һәм туганлык җепләрен üzерсез ди." Карагыз. Дөрес юлдан тайпылгач, шундук кеше нишли, начар эшләр кыла башлый, бузыклык кыла башлый, һәм бузыклык дигәч иң беренче нәрсәне әйтә? Туганлык җепләр. Вы станете разрывать родственные узы. Оказывается, кеше диннән тайпылу белән явызлык кыла башлый, һәм явызлык дигәч иң беренче нәрсә? Туганлык җепләре какшый башлый. Димәк, дини кешеләрнең туганлык җепләрен саклаулары, яклаулары ул гадәти нәрсә. Кай вакыт кеше диннән киткәч, иманы зәгыйфләнгәч, нишли, туганлык җепләре дә кими бетә. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә дәвамында: "Улаика аллазина ла'анахумуллаһ." Бу кешеләр ди, кемнәр хакыйкатьтән китеп, җир өстендә бузыклык кыла башладылар, һәм туганлык җепләрен үздиләр ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, бу кешеләргә Аллаһның ләгънәте ди. Аллаһ проклинает их ди. Фаасаммахум. Аларны шукрак итә ди. Аллаһ лишает их слуха. Ягъни шукрак калыр дигән сүз түгел, инвалид кайланнар, хакыйкатьне ишетми башлаячаклар алар. Ва а'ма абсарахум. Аларны күзләрен сукыр итер ди. Ягъни алар хаклыкны ишетмәсләр, хаклыкны күрмәсләр. Мөхәммәд сүрәсе
22-23 аятлар. Менә бу аят беренче дәлил булды. Нәрсәгә? Оказывается, туганлык җепләрен үзгән кешегә Аллаһның ләгънәте була. Аллаһның ләгънәте була. Бу хадис барысы бергә Бухари, Муслим җыентыкларында килде. Шуңа күрә менә туганлык җепләренә кирип киттек. Аллаһка тапшырып һәм туганнар, менә мин сезнең белән санап киттем бит. Кемнәр синең туганнарың? Иншалла шуннан башларбыз. Кемнәр алар? Безнең якын туганнарыбыз һәм кемнәр белән без беренче чиратта арабызны ныгытырга һәм төзәтергә тиешбез, сакларга тиешбез. Икенче дәресебезне шуннан иншалла башларбыз. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илейк.